الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bugün сөйләшәчәк хадисыбыз Бухари һәм Муслим җыентыгында килә, сахих хадислардан инде. Абу Хурайра исемле сахабадан риваят кылына. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте ди: "Иҗтәнибу саб'у мавбиқат". Иҗтәнибу, ягъни ерак булыгыз һәм калдырыгыз шушы 7 төрле һәлакәткә, бәла-казага илтә торган 7 гөнаһтан. Монда Пәйгамбәрбез әйтә, иҗтәнибу, ягъни калдырырга да кушаймы, һәм ерак булырга да куша. Шушы һәлакәткә итүче зур гөнаһлардан инде. Монда нинди файда шушы хадистан? Кеше шушы зур гөнаһтан эшләмәскә мөмкин, калдырырга мөмкин. Әмма дә ләкин ерак булмаска мөмкин. Мәсәлән, тормыштан бер мисал. Кеше зина кылмый, шулаймы? Бу гөнаһны калдыра. Әмма дә ләкин шушы гамәлдән ерак түгел, ул аңа бик якын. Мәсәлән, чит хатыннар белән аралаша икән, бик күп итеп әйме. Мәсәлән, эштә чит хатыннар белән шул эшләргә туры килә. Ягъни кирәкмәгән сүзләр сөйләшә. Эш буенча гына түгел, ул эш буенча бит сөйләшергә рөхсәт ителә. Әмма монда эштән тыш, шаир тышанда алар белән көлешә. Менә шушы гөнаһка бу якын, ул аны калдырса. Чөнки шайтан бит ул бер кашан да туп-тур барып сиңа вәсвәсә кылмый, да зина кыл дип. Ул сине шулай җайлап әзерләй. Тактады баштады, аралашты, көлде, хәлен белде, дәгъват кылырсың ди, исламга чакырырсың ди. Шуннан соң якыная барган сайын нәрсә, кулыннан тотып алды. Кулыннан тотып итим, зина кылу түгел бит инде ул ди. Шуннан соң инде ярар, ялгыз хатын әзрәк инде хөрмәт, җылылык күрсәтте, кочаклап алды. Бу балсында була, бу зина түгел бит ди. Һәм инде соңыннан инде зинага хәтлек барып җитә. Ягъни менә бу зинаны калдырды ул башлангыч чорында, әмма ләкин шушы зинага илтә торган сәбәпләрдән ерак булмады. Шуның аркасында шушы зур гөнаһка төште. Шуңа күрә менә бу гөнаһларны без калдыру гына түгел, ерак булырга тиешбез, якында китерергә тиеш түгелбез. Шуңа илтә торган нәрсәләрдән сакланырга тиешбез. Һәм Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Мубиқат ди. Ягъни шушы гөнаһ гадәти гөнаһ кына түгел, һәлакәткә, газапка тарта торган зур гөнаһлар. Һәм шулай дип әйтте дә, эндәшмәде. Шуннан соң сахабалар нишләделәр? Кыйла я Расулуллах, ва ма хун? Сахабалар сорадылар Пәйгамбәрбездән: "Я Расулуллах, нинди гөнаһлар соң ул? Шундый һәлакәткә илтә торган куркыныч гөнаһлар. Моннан нинди файда алабыз?" Сахабалар хирис булдылар, шушы файдалы гыйлемгә омтылдылар, гыйлем алырга. Гыйлем алу гына түгел, шушы гыйлем белән яшәргә омтылдылар. Гамәлдә кулланырга омтылдылар. Тормышка ашырырга омтылдылар. Мәгълүмат җыеп гына түгел, безнең шикелле. Шуларны белеп яшиселәре килде. Безнең көндә ничек? Без күбрәк мәгълүмат туплап, берәр кеше белән дә спорлашасыбыз килә, үзебезнең галимлегебезне күрсәтәсебез килә. Мәгълүмат җыю гына калды. Шуңа күрә бездән бәрәкәт китте. Сахабалар менә шуңа күрә ишеткән һәрбер аят белән, һәрбер хадис белән гамәл кылганга күрә Аллаһ Тәгалә шушы гыйлемнәренә бәрәкәт бирде. Шундый тақвалы сахабалар булдылар. Бу җирдә яшәгәндә дә Аллаһ Тәгалә кайберләре нәрсә җәннәт вәгъдә итте. Хәтта кайбер сахабалар, мәсәлән, Умар радиллаһу анһу, шайтан чыгып барса, шайтан икенче юлдан бара диде Пәйгамбер саллаллаху. Чөнки бик ныклы, бик иманлы. Хәтта шайтан да якын килмәй вәсвәсә кылырга. Шундый нык иманлы сахабалар булдылар. Куръанда да Аллаһ субханаһу ва тааля, Аллаһ Тәгалә аларны зикр итә. Аллаһ Тәгалә алардан риза булды, һәм алар да Аллаһ Тәгаләдән риза ди. Шуңа күрә, шушы гыйлем белән яшәгәнгә күрә, алган гыйлемне тормышка ашырганга күрә, алар шушы гыйлеменең татлы җимешен татыдылар. Фирдәүс җәннәтләрен
Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде. Коръәндә аларны зикр итте. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә зикр итте. Нәрсә диде? Бер сахих хадисендә әйтә бит. Минем сахабаларымны сүкмәгез ди, сез Аллаһ юлында ди, Ухуд тауы хәтле алтын сарыф итсәгез дә ди Аллаһ юлында, минем сахабалар дәрәҗәсенә ирешә алмассыз ди. Уйлап кына карагыз, нинди бөек дәрәҗәгә күтәрде Аллаһ Тәгалә. Ни өчен? Менә шушы гыйлем белән гамәл кылдылар. Шулар сәбәпле хәзерге көнгә хәтлек безгә менә шушы ислам дине иреште. Шулар сәбәпче булдылар. Алар сакладылар, менә шушы сәбәпче булдылар шушы Куръанны сакларга, шушы хәдисләрне безгә ирештерүгә. Һәм шуңа күрә менә булар безгә, шушы сахабалар безгә бик зур үрнәк. Шушы алган гыйлем белән гамәл кылу, омтылу шушы хәерлеккә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямнан сорадылар. Ниләр алар ди? Шушыннан сакланыр өчен сорадылар алар. Белеп бүтәннәргә әйтер өчен генә түгел, башта белеп үзләре гамәл кылыр өчен, аннары гына бүтәннәргә сөйләр өчен. Һәм без дә шундый булырга тиешбез. Иң беренче белергә, үзебез гамәл кылырга, аннары калганнарга ирештерергә инде. Пәйгамберimiz әйтте, иң беренчесе ди, иң улугы ди Аллаһ каршында әширку билләһ ди. Менә бу халакәткә, бәхетсезлеккә, газапка илтә торган иң зур гөнаһларның берсе нәрсә ди? Ул Аллаһка гыйбадәттә тиңдәшлек кылу, ширк кылу. Ягъни бүтән илаһны Аллаһ белән бер дәрәҗәдә күрү, тиңләү. Аллаһка гыйбадәт кылмыйча, шушы ялган, батыл, дөрес булмаган илаһка гыйбадәт кылу. Аллаһтан сорыйсы урынга шушы кеше уйланып чыгарган путтан сорау, дуа кылу. Аллаһка курбан чалу өчен, Аллаһ ризалыгы өчен шушы батыл, ялган илаһка курбан чалу. Аллаһтан куркасы урынга шушы ялган, кеше уйлап чыгарган илаһтан курку. Карасак, андый путлар, шушы кеше уйлап чыгарган илаһлар бик күп, санап бетергесез. Менә шушы Аллаһ белән бер рәттә тиңлисең икән ди, бу Аллаһ каршында иң зур гөнаһларның берсе ди. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә бүтән гөнаһларны теләсә кичерә. Әмма ләкин шушы Аллаһка тиңдәшлек кылуны, гыйбадәттә бүтән илаһка гыйбадәт кылуны ул Аллаһ Тәгалә кичерми. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә Куръанда Ниса сүрәсендә әйтә, 48-нче аятта: "Инналлаһ ла яғфиру ан юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша". Аллаһ субхана ва тәгалә ди, үзенә тиңдәшлек кылганны ди, бер качан да кичерми ди. Әмма ләкин бүтән гөнаһларны ди, кемгә тели, шуңа кичерә ди. Ягъни бу нәрсә дигән сүз, без менә шушы Аллаһка тиңдәшлек кылган хәлдә үлеп китәбез икән, тәүбә кылмыйча, безнең урыныбыз нәрсә? Аллаһ сакласын, мәңгелек җәһәннәмдә бул. Аллаһ Тәгалә кабул итми. Әмма ләкин бу дөньяда аңлап, белеп, хатабызны танып, тәүбәгә киләбез икән, Аллаһ Тәгалә кичерә, гафу итә. Бу дөньяда инде. Шуңа күрә бу дөньяда әгәр дә берәр гыйбадәттә Аллаһка тиңдәшлек кылган булсак, тәүбәгә омтылырга кирәк, тәүбә кылырга кирәк, Аллаһтан гафу сорарга кирәк. Әгәр дә шундый хәлдә үлсәк, ахыргы урыныбыз, Аллаһ сакласын, Аллаһның газабында булачак инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кичермим ди. Һәм дөньяда иң зур золымлык ди, менә шушы Аллаһка тиңдәшлек кылу. Чөнки Аллаһ Тәгалә сине шушы дөньяга китерде, ниъмәтләр бирде, сәламәтлек бирде, аның һавасын сулыйсың, аның җирендә йөрисең. Һәм аны кырыйга куеп, кеше уйлап чыгарган бүтән путларга табынасың. Анда кешеләргә табынасың, акчага табынасың, үзеңнең нәфсеңә табынасың, шешәгә табынасың, гороскопка табынасың, сихерчеләргә табынасың. Мәйеткә табынасың. Берәр үлеп китте дә, изгеләштереп инде, ул бик зур изге кеше дип, Аллаһтан сорыйсың, урынына бәхетне шуннан сорыйсың, баланы шуннан сорыйсың. Ул үзенә дә ярдәм итә алмый, бәлки үзе газапланып ятадыр анда кабер эчендә. Ә син аңа мөрәҗәгать итәсең. Ничек инде бу зулымлык булмасын? Аллаһ Тәгалә генә сиңа файда китерә, сиңа зыян китерә. Ә син аны кырыйга куеп, шушы батыл, кеше уйлап чыгарган илаһка табынасың. Шуңа күрә Лукман сүрәсендә нәрсә ди? Инна ширка ля зульмун азим ди. Дөреслекдә ди, хаклыкта ди, Аллаһка тиңдәшлек кылу иң зур зулымлыкларның берсе ди.
Хаммайда сүрәсенең 72-нче аятында нәрсә ди Аллаһ Субханаһу тааля? Иннаху ман юшрик биллаһи фақад харрама Аллаһу алейхил джанна ва маъваху ан-нар. Кем ди Аллаһка тиңдәшлек кылды ди, Аллаһ Тааля җәннәтне аңа харам кылды ди. Ягъни җәннәткә кертми ди Аллаһ Тааля мондый кешене. Аның ахыргы урыны нәрсә ди? Җәһәннәм булачак ди. Һәм шуңа күрә менә безгә игътибарлы булырга кирәк. Кемгә гыйбадәт кылабыз без? Аллаһ Таалагамы яки инде бүтән илаһларгамы? Аллаһны ризалыгын телибезме, кешене ризалыгын телибезме? Менә моңа игътибарлы булырга кирәк шушы гынаһка ләкмәс өчен. Һәм икенчесе нәрсә ди? Вассихр ди. Сихр ди. Менә бу ширктан соң, Аллаһка тиңдәшлек кылудан соң икенче зур гынаһ нәрсә? Ул сихр булып тора. Ни өчен? Чөнки сихр син шайтан белән эш итәсең. Син сихр кыла алмыйсың, шайтаннарга шушы хезмәт иткәнчә кадәр. Син башта шайтаннарның анда әмерләрен үтисең, аларга буйсынасың. Шуннан соң гына шайтаннар сиңа хезмәт итә башлый. Шушы бузыклыкны сиңа өйрәтә башлыйлар. Сихр ул яшерен эш. Ул эшнең сәбәбе беленми. Кеше мәсәлән сау сәламәт яши дәйме? Берни теге авыр эш эшләмәгән була инде. Көннәр дә матур булып тора, кисәк кенә авырта башлый. Больниска бара, табибларга күренә, берни диагноз куя алмыйлар. Бите җире сау сәламәт. Әмма ләкин нәрсә хәлсез мәсәлән, яки берәр җире авырта, кәефе юк. Бу сихрның бер сәбәбе булырга мөмкин. Яки анда гаиләдә булырга мөмкин. Бик матур яшиләр, мәсәлән, балалар үстерәләр, инде бер-берсен яраталар, ихтирам итә. Кисәк кенә өйдә ыгы-зыгы чыга башлый, талаша башлыйлар, бер-берсен яратмый башлыйлар. Кисәк кенәме? Бу шулай ук нәрсә? Берәр көнче кешеләрнең сихре булырга мөмкин. Аның менә шушы яшерен, аның сәбәбе күренми. Шушы сихрны аның яки карточкасына, яки берәр шәшен алып, яки тырнагын алып анда, яки берәр эчемлек биреп, ашау биреп инде шайтаннар белән сихр керткән булалар инде. Әйе, бу Аллаһ Тааля теләүе белән генә, Аллаһ Тааля теләмәсә булмый. Аллаһ Тааля теләсә генә моңа сихр тәэсир итә ала. Аллаһ Тааля теләми икән, сихр тәэсир итә алмый. Берни шайтан да тәэсир итә алмый. Монда иң беренче Аллаһ Субханаһу Тааля тора. Әмма ләкин сихр ул бар, аның тәэсире бар. Аның кешегә тәэсир итә алалар. Әмма ләкин иң беренче Аллаһ Тааля теләсә генә инде. Аллаһ Тааля теләп имтихан өчен, сынар өчен кайбер кешегә шушы сихр керергә мөмкин инде. Әгәр дә инде ул сәбәпләрен кылай икән, анда 5 вакыт намазын укый, Кур'ан укый, тәһарәтле килеш йөри, иртәнге кичке зикрләрне әйтә икән инде, бу Аллаһ Тааля теләсә, Аллаһ Тааля инде сакласа, сихрдан имин булачак инде. Һәм сихр ни өчен шушы сихр дигән сүз, аның тамыры сәхәр, ягъни таң атканчы. Безнең менә бу сихр керә кешеләргә инде сихрлиләр шушы таң атканчы, таң аткан вакытта. Шуңа күрә сихр дип атала. Иртәнге якта, кешеләр йоклаган вакытта. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу Тааля нишләй безгә шушы таң атканчы? Без Аллаһны зикр итәбез, шулаймы? Иртәнге намазга торабыз, намаз укыбыз. Намаз укыгач Аллаһны зикр итәбез. Аннары тагын суннат буенча ничек әле без шушы сихрдан, бузыклыктан, күз тиюдән сакланыр өчен 3 тапкыр Ихлас, Фалак, Нас сүрәсен укыйбыз. Ни өчен? Менә шушы таң аткан вакытта безгә сихр тәэсир итмәсен өчен. Менә бу сихрчелекне өйрәнү, сихрчелек белән шөгыльләнү, кешеләргә сихрчелек кертү, ул бик зур гынаһлардан санала. Аллаһ Субханаһу Тааля нәрсә ди? Валакинна ш-шаятин кафару юаллимун-наса сихр ди. Бакара сүрәсенең 102-нче аятында нәрсә ди? Шайтаннар ди, күферлеккә төштеләр ди, кешеләрне шушы сихргә өйрәтеп ди. Шушы сихрны инде сихрчелекне шайтаннар өйрәтә инде кешеләргә. Һәм менә шушы күферлеккә төштеләр ди. Күферлек белән Аллаһ Субханаһу Тааля куркыта. Шуңа күрә менә бу сихрчеләргә йөрү, алардан насихат сорау, аларга бару, бу ислам динендә катгый тыелган. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кем сихрчегә барды ди, барды гына. Аның 40 көн нәрсә?
гыйбадәте кабул булмый. Кем инде барып шуңа инанды, шанды икән ди, ул ди шушы миңа ди, ягъни Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләмгә ингән вахига ди күфрлек кылды ди. Ягъни ышанмаган кеше була ди. Күрә сихерчегә бар, ул бик куркыныч нәрсә. Һәм моннан бик каты сакланырга кирәк. Бу икенче шушы зур гөнаһлардан булып тора. Һәм өченче зур гөнаһлардан нәрсә? وَقَتْلُ النَّفْسِ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Хаксыз ди, кеше үтерү ди. Безнең кеше үтерү шулай иң зур гөнаһлардан булып тора. Кеше канын кую, аның җанын алу. Кешеләргә, безгә, мөселманнарга кеше үтерү, кешенең канын кую катгый тыелган. Һәм бу шулай ук зур гөнаһлардан керә. Зур гөнаһлар төркеменә керә. Безгә ерак булырга, сакланырга кирәк шушы нәрсәләрдән, шушыңа илтә торган. Бигрәк тә мәсәлән, ачуланып, талашып китәбез икән, сакланырга кирәк. Пәйгамбер сәм дә әйтте, "Ла тагъдаб", ачуланмагыз ди. Чөнки ачуланып китеп, талашып нәрсә, шу үтерүгә дә килеп җитәргә мөмкин. Чөнки бит кеше ачуланганда, ниткәндә, ул уже үз акылында булмый. Ялгышанда бер нәрсә белән сугырга мөмкин, кадарга мөмкин. Шушы үтерүчелектә күп вакытта нәрсә аркасында була, менә шу хәмер эше белән. Шулай бит инде, кеше шушы хәмерне эчә, аның акылы китә, ул нәрсә эшләгәнен аңламый башлый. Ул каты итеп китереп сугырга да мөмкин, пычак алып каларга да мөмкин, шушы кешене үтерә. Аңа күрә Аллаһ Тәгалә менә шушы акылны җудыра торган нәрсәләрдән ерак булырга кушты. Чөнки менә шушы зур улуг гөнаһка китерергә мөмкин, кеше үтерүгә. Һәм дүртенче зур гөнаһ әклүл малил ятим ди. Ятим баланың ди малын ашау ди. Безнең динебездә инде шариатта ятим төркеменә кем керә? Балигат яшенә җиткәнче бер баланың әтисе үлә икән инде, ул ятим хөкеменә керә инде. Ул ятимдән санала. Чөнки аның төп тәэмин итүче, аны тәрбияләүчесе юкка чыкканга керә, ул ятим санала. Һәм шушы ятим баланың хакына керәбез икән, мәсәлән, бит ятимнәргә ярдәм итәләр, шулай бит дәүләт тарафыннан мәсәлән, пенсия бирәләр анда. Бүтән кешеләр ярдәм итә. Әгәр дә без шуларның акчасын урлыйбыз икән, үзебезгә үзләштерәбез икән, талап алабыз икән, аларны имә. Менә шушы Аллаһның Тәгаләнең шушы каты газабына дучар булачакбыз, чөнки шушы зур гөнаһлардан була. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә Qur'anda da aytә: "Innallazina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara." Kimнәр ди шушы ятимнәр малын ашыйлар икән ди, алар ди кыямәт көнендә ут ашарлар ди, ягъни Аллаһ Тәгаләнең газабын татырлар ди. Һәм менә шушы аят безне нәрсә кисәтә? Кем ятимнәр малына керә, ятимнәр хакына керә, җәһәннәмдә шушы Аллаһ Тәгаләнең газабын татыячаклар, ут ашарлар ди. Утны бит инде ашап булмый, шулай бит инде. Әмма ләкин кыямәт көндә шушы утны эшләрендә ут булачак, шушы утны ашап. Һәм бик күп күрәбез бит ятимнәргә каршы бик каты кыерсытыла хәзерге көннәрдә, мәсәлән, дәүләт тарафыннан ятимнәргә, әтисе, әнисе үлгән ятимнәргә бит инде квартиралар бирәләр, име? Һәм инде бар шундый әшәке кешеләр инде шуларның квартираларын үзләштереп, аларны чыгарып җибәрәләр, анда теге не кысып чыгаралар инде, яки аларга биргән пенсияларын үзләренә алып яталар. Менә мондый кешеләр инде Алла сакласын, бу дөньяда да, ахирәттә дә нәрсә бәхетсез булачаклар. Аллаһның газабында булачаклар. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә саклый шушы ятимнәрне, аларның хакына кермәскә куша. Шуңа күрә менә сакланырга кирәк, менә шушы ятимнәрнең малына керү. Аларга киресенчә ярдәм итәргә кирәк. Булдыралганча көчебездән килгәнчә шушы ятим балаларга. Һәм ва аклу риба нәрсә? Риба, ягъни процентка акча бирү яки акча алу. Бу шулай бик зур гөнаһлардан булып тора. Чөнки бит кеше акчаны бүтән чыгу юлы булмагач ала. Шулай бит инде.
Мәсәлән, аңа йөрергә транспорт кирәк ди. Һәм аның үзенең мөмкинчелеге. Һәм ул бара берәр кешедән инде әҗәткә ала инде. Ул бит инде анда рәхәттән бармый, шулай бит инде. Шушы кирәклек аркасында бара. Теге кеше шушы аның кирәклеге аркасында аны куллана. Аңа 100 мең биреп тора да, 200 мең итеп тагын акча өстәп ала. Ислам динендә андый золымлык кылырга ярамый. Кешенең шушы русча әйтсәк положениесын кулланып, аның хәлен кулланып, аны тагын да бетерү. Һәм ислам динендә менә шушы бирү дә, алу да катгый тыелган. Чөнки бит инде кайбер кешеләр әйтерләр, "Нишләп мин бит алам гына, мин бирмим" ди. Нинди гөнаһ кылам соң мин ди. Әгәр дә шушы алучылар, сораучылар булмаса, бирүче дә булмасы. Шушы сораучылар булганга бирүчеләр бар. Шушы процентка акчаны. Һәм Алла Субхан Тәгалә мондый кешеләргә Куръанда да кисәтә, куркыта, кемдей шушы процентка акча ала, ул Аллаһ Тәгаләгә һәм аның Расулына нәрсә сугыш белән чыга ди. Алла Субхан Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтә, 278-279 аятларында: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ ва зару ма бақия минар риба ин кунтум муъминин" ди. Эй иман китергән бәндәләр ди, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз ди, һәм рибадан калган ди, шушы процентны ди, алмагыз ди. Тимәгез ди, әгәр дә сез мөэминнәрдән булсагыз ди. Әгәр дә инде аласыз икән ди, шушы процентны, шушы рибадан кергән акчаны индеме, сез нәрсә ди? Фа илләм тафъалу фаъзану бихарбин мин Аллаһи ва расулихи. Сез ди Аллаһка ди, һәм аның Расулына ди сугыш игълан иткән буласыз ди. Уйлап кына карагыз, ничек инде галәмнәрнең хуҗасына сугыш игълан итеп була. Шулай бит? Һичшиксез син җиңелүдә булачаксың. Берничек тә уңышка ирешә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә газап артына газап сиңа җибәрәчәк. Бу дөньяда да, ахирәттә дә син газапта булачаксың. Бәла-казада булачаксың. Һәм Имран сүрәсенең 130 аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ла такулир риба адъафан мудаъафа ваттақуллаһ ла'аллакум туфлихун". Эй сез иман китергән бәндәләр ди. Риба акчаларын ди. Ашамагыз ди. Әгәр дә һәм Аллаһтан куркыгыз ди, бәлки сез ди уңышка ирешерсез ди. Менә монда әйтә, иман китергән бәндәләр ди. Алмагыз ди, ашамагыз ди шушы риба акчаларын ди. Һәм дәвам итеп әйтә нәрсә: "Ваттақун-нар аллати у'иддат лил-кафирин". Аллаһның газабыннан, җәһәннәмнән куркыгыз ди. Шушы имансыз бәндәләргә әзерләнгән җәһәннәмнән ди. Һәм нәрсә ди? "Вати'уллаһ ва расул ла'аллакум турхамун" ди. Аллаһка һәм аның Расулына ди итаат итегез ди, бәлки сез ди Аллаһ Тәгалә бәлки сезгә ди рахимле булыр ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә әмер итә, ашамагыз ди, риба ди. Бәлки сез уңышка ирешерсез ди. Һәм нәрсә? Җәһәннәм белән куркыта. Кафирләргә, имансызларга әзерләнгән җәһәннәмнән куркыгыз ди. Һәм итаат итегез ди. Аллаһка һәм аның Расулына. Бәлки Аллаһ Тәгалә сезгә рахимле булыр ди. Шуңа күрә менә бу риба гөнаһыннан да, бирүгә дә, алудан да ерак булырга кирәк. Калдырырга һәм ерак булырга. Аңа илтә торган сәбәпләрдән дә ерак булырга кирәк. Ва тавалли яум az-zuhf ди. Ягъни сугыш кырыннан качу инде. Бүгенге көндә бу не актуаль инде, шуңа күрә моңа туктап тормыйбыз. Һәм ва qazful muhsanati ghafilatul mu'minat инде. Бар бит мөэминә мусульман хатын-кызлары, шулай бит? Иффәтле, тыйна, үзләрен, намусларын саклап яшәгән хатын-кызлар. Әгәр дә шуларны зинада гаеплибез икән, берни дәлилсез, без менә шушы хадискә эләгәбез. Иң зур гөнаһлардан булып тора менә мөэминә мусульман хатын-кызын зинада гаепләү.
Әгәр дә ул хатын-кыз, мөэминә мөселман хатын-кыз инде үзенең шушы гыйффәтен, намусын, тыйнаклыгын саклый икән име, бүтән ирләр белән йөрми икән инде, иренә хыянат итми, иренә генә тугры булып яши икән инде, һәм берәр кеше кызык өченме яки шаярыпмы анда инде сүз тарата икән, менә ул зиначан да, чит ирләр белән шаяра, алар белән гулять итә, һәм башка төрле теләсә инде начар сүзләр тарата икән, шушының намусына тап төшерә торган, менә шушы хәдискә эләгә, иң зур гөнаһларның берсе эшләгән була. Һәм шуңа күрә, менә бу бигрәк тә мөэминә мөселман хатын-кызларына шушындай тап төшерүдән, аларның намусын бозудан сакланырга кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Һәлакәткә, газапка илтә торган шушы 7 гөнаһтан сакланырга кушты. Әгәр дә без сөйләп йөрибез икән, шундый мөэминә мөселман хатын-кызлары турында шундый начар сүзләр, аларның гыйффәтен боза торган. Алла сакласын, безне Аллаһ Тәгаләнең газабы булачак безгә. Шуңа күрә Алла Субхану Тәгалә менә безгә тауфик хидаят бирсен, менә шушы гөнаһлардан ерак булырга. Әмма дә ләкин бу 7 гөнаһ кына түгел, зур гөнаһлар ул күп. Анда кайбер галимнәр 70 гөнаһка саналар, кайберләре күбрәк. Әмма дә ләкин инде безнең зур гөнаһлар шушы 7 гөнаһ белән генә шикләнмәгән, алар тагын да күбрәк. Әмма дә ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу моны безгә өйрәтеп калдырды, киң таралганы кешеләр арасында. Менә безнең өммәтебездә киң таралганы. Шуңа күрә менә шушы 7 кеше арасында таралган шушы 7 гөнаһтан сакланырга кушты. Әгәр дә без инде имин буласыбыз килсә, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан инде. Шуңа күрә менә безгә сакланырга кирәк, ерак булырга кирәк менә шушы гөнаһлардан инде. Һәм Алла Субхану Тәгаләдән иң беренче ярдәм сорарга кирәк инде, чөнки үзебез генә бер нәрсә эшли алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә генә безгә динебездә, иманыбызда ныклык бирсә генә, тауфик бирсә генә, шушы гөнаһлардан без саклана алачакбыз инде. Һәм шуңа күрә дуаларыбызда һәр вакыт сорыйк, Раббым бер Аллаһ, шушы зур гөнаһлардан безне сакласаң иде, имин кылсаң иде дип, безгә дөрес аңлау бирсәң иде, шушы гөнаһларга ялгыш кына төшәргә, хаталанудан сакласаң иде дип инде һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк инде. Һәм Алла Субхану Тәгалә шулай тауфик бирсен, шушы гөнаһларны тагын да күбрәк белеп, аңлап, алардан ерак булып яшәргә инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.